махсус киімлерні біздің балалар тікті. Әгерже социаль приютында узган жайдан балалар һәм яшүсмерләрне һөнәргә өйрәтә башлаганнар. Материал сатып алып, сүлгеләр, урын җирләре тегәләр, шигәләр. 14 яшьтән алар үз мәшгуль булып китә алачак диләр. Мастерскойга жүргән балалар бу һөнәргә, тегү һөнәренә түп-түгел өйрәнеп китәләр. Алар үзләренә бер һөнәр алып китәләр. Бу авыр тормыш хәлендә калучыларга ярдәм чараларының берсе. Гомумән эшсезләр санын арттырмау максатыннан узган ел 12 мең хезмәткәр, шул исәптән 4 мең эшсезне яңадан укытып, эш урыны белән тәэмин иткәннәр. Республикада мәшгульлек ил буенча күрсәткечләрдән югарырак. Эшсезләр саны 2%. 2022 елда хезмәт хакы 16% артып, 50 мең 287 сум тәшкил итә. Хезмәт базарындагы киеренекле киметү буенча чараларны оператив рәвештә тормышка ашырырга Россия эш бердәм цифрлы платформасы мөмкинлек бирде. Бүген Кама агломерациясында кадрларга кытлык зур. Яршалла, Алабуга, Түбән Камада эшләргә 12 мең кеше кирәк. Молодежь, которая каждые 3 года вступает на рынок труда, это 4... Хезмәт базарына яшьләр килү хисабына бу мәсьәләне хәл итү мөмкин, әмма Алабугада түгел, анда халык кими. Башка төбәкләрдән эшчеләр җәлеп итү юлында карыйбыз. Шулай ук зур предприятиелар катнашында аренда торагы бирү сораулары да хәл ителә. Тулай торакларга ремонт ясала, һөнәри уку йортларында бюджет урыннары арттыру мөмкинлеге карала. Татарстанда федераль һәм республика ярдәм чаралары гамәлдә, алардан 1 миллион 290 мең кеше файдалана. Узган ел 16 миллиард сумлык ярдәм күрсәтелгән. Шуның һәр икенче сумы балалы гаиләләргә түләүгә китә. Соңгы 10 елда күп балалар саны 70% артып, 42 мең булган. Әлеге күрсәткечнең динамикасына күп балалы гаиләләргә генә түгел, социаль куркыныч хәлдә булган гаиләләргә, ялгыз ата-аналарга, авылда яшәүче гаиләләргә дә социаль ярдәмнең монарчы күрелмәгән чаралары да йогынты ясый. Татарстан соңгы 5 елда ярлылык дәрәҗәсе түбән булган төбәкләр арасында. Россия күләмендә ул 11% булса, бездә 6%, ягъни 240 мең кеше. Узган ел 7 меңнән артык социаль килешү төзелгән. 93% заключенных социальных контрактов направлено на обеспечение трудовой занятости граждан. Бу килешүләрнең 93% эш белән тәэмин итүне күздә тота. Мәкаләдәге кебек, я балык бирәсең, я кармак. Үз заманында бу алымга шикләнеп караганнар иде. Хәзер ул нәтиҗәлеген күрсәтте. Узган елның июленнән Россия хөкүмәте карары буенча социаль килешү нигезендә шәхси эшмәкәрлек алып баруга түләү күләме 350 мең, ә шәхси хуҗалык алып баручыларга 200 мең сумга җитте. Социаль ярдәм чаралары күрсәтелеп, узган ел республикада 27 мең кеше үз керемнәрен яшәү минимумыннан арттыра алган. Социаль килешүләр төзү буенча Казан, Түбән Кама, Яршаллы үрнәк булып тора һәм Мөслим, Яңа Шишмә, Ширмешән районнарында бу эшкә салкын карыйлар. Әлеге җирлекләрдә ярлылык дәрәҗәсе республика күрсәткечләреннән 2 тапкырга артыграк. Тагын бер мөһим юнәлеш өлешчә мобилизация буенча алынучыларның гаиләләренә ярдәм. Ташламалар, эшкә урнаштыру, һөнәр үзләштерүдә булышлык, өлкән яшьтәге туганнарына социаль хезмәт күрсәтү бу эшкә быел да игътибар кимемәячәк. Глав муниципальных образований прошу обеспечить формирование. Район башлыклары хәрбиләр гаиләләренең социаль паспортын булдыруны оештырырга һәм аны күзәтеп торырга тиеш. Билем бирү, сәламәтлек саклау, социаль яклау, мәдәният, көндәлек мәсьәләләрне хәл итү эше контрольдә булсын. Шул исәптән йортларда янгын куркынычсызлыгын тәэмин итүдә. Ил буенча халыкның керемнәрен арттыру, ярлылыкны киметү бурычы тора. Торак коммуналь хезмәтләр өчен субсидия түләү мәсьәләсе актуаль кала. Гыйнвардан 17 яшькә кадәрге балалар өчен түләүләрнең дә бердәм системасы гамәлдә. Гөлнас Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.